Татарстанда bir yo'la 5 яңа спорт объекты ачылды. Шуларның икесе Казанда, берәр объект Буада, Мөслимдә һәм Нурлат районнарында. Тантаналы ачылышта Россия спорт министры Олег Матыцин да катнашты. Яңа Савин районындагы манеж моторлыгы белән урамнан ук таң калдыра. Диварларда регби һәм футбол уенчыларының фотосурәтләре, комплекс спортның шушы төрләренә билгеләнгән. Это супер, это клево, это здорово. Искәндәр дип аталган манеж кыры зур. 19 КАМАЗ машинасын яки 1000 ярым футбол тубын сыйдырып булыр иде. Газон Европа стандартларына туры килә. Күнегүләрне юл әйләнәсенә уздырырга мөмкин. Газонны беренче булып, балалар спорт клубларында тәрбияләнүчеләр сынап карады. Рубин командасы баш тренеры Леонид Суский да югары бәяләде. Шикарный манеж, здесь и регбийный, и футбольный, большой, светлый, технологичный. Завидую детям современным, которые могут работать в таких условиях. Безнең Казаныбызда 3 кенә манеж бар. Берсе Үзәк стадионында, икенчесе Тасма стадионында һәм бер шәхси манеж ул ипподром территориясендә иде. Хәзердән бу манежлар төзелү сәбәпле бездә футбол белән шөгыльләнүче балалар, өлкәннәр ел буенча футбол белән шөгыльләнә алачаклар. Татарстанда bir юлы исти ябулы 2 футбол манежы ачылды. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов икесенең дә мөһимлеген билгеләп үтте. Алар Татарстанга дөнья футболында үз урынын алырга шартлар тудыра. Шын күңелдән шушы зур вакыйга белән һәммәгезне дә котлыйм. Бүген без 5 спорт сарае ачабыз республика буенча. Монда футболда, йөзүдә, бүтәннәре дә бар. Шуңа күрә һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, матур итеп спорт белән шөгыльләнергә. Объектлар кыска вакытта төзелде. Спортчыларны Россиянең спорт министры котлады. Прекрасный лозунг «Спорт – норма жизни». Пусть это будет не только на экране, пусть это будет в наших сердцах, в наших умах. И нашей общей командой мы наверняка победим. Спортивные объекты объявляю открытыми. Республика районнарында да 3 спорт комплексы ачылды. Бу Татарстанның илнең спорт төбәге буларак статусын тагын бер кат раслый. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.